90-шы жыллар башында барлыкка келді. Һәм ул нәкъ иртәдә түгел, соңда түгел вакытта ачылды дип уйлыйм. Беренче демократик үзгәрешләр сизеп алып, халыкка әлбәттә шаулада маршы театр булмау безгә бөтенебезгә билгеле инде. Киңәштек тә һеч кичекмәстән ашарга кирәк дигән нәтиҗәгә килде. Бу еллардагы мөмкинлектән файдаланмый калу әлбәттә милләт алдында бик зур җинаять булыр кебек иде безгә. Һәм Аллага шөкер, менә 25 ел театрыбыз эшләп килә. 90-нан артык спектакль куелды. Анда инде дистәләгән бу еллар эчендә атказанган артистларыбыз, халык артистлары, хәтта Россиянең атказанган артисты Инсаф Фәхретдинов һәм бик кызыклы иҗади коллектив барлыкка